Hörmətli millətdaşlar, bugün Qozanның üzərində иң матур урыннарның берсендә Кабан күле буенда Шән базары гырлый. Бүтән дөнья татар конгрессының Татар яшьләр форумы әлеге чараны оештыра. Ул инде хәзер бик популяр. Биргә кайлардан гына килмиләр. Һәм халкыбызның милли бизәкләрен, милли киемнәрен, милли бизәнү әйберләрен, азык-төлекләрен ниләр генә сатмыйлар биредә. Һәм әлбәттә Шән базарының үткәрелүен халык та көтеп тора. Биргә килеп, алар үзләренең күңелендә йөрткән, кызыгып йөргән бик матур әйберләрне, милли яулыкларны, милли киемнәрне, алкалар, йөзекләрне барысын да сатып алырга тырыша. Мин бүген сезгә менә шушы матур чараның, Шән базарының иң кызыклы өлешләрен карарга тәкъдим итәрмен. Киттек базарга. Шән базары безнең өчен мөмкинлек, матур итеп киенеп, иң яхшы матур әйберләребезне киеп, матур бизәнү әйберләрне тагып, татар милли рухына чумып, кеше арасына чыгып, үзебезне күрсәтү һәм башка матур апайларны күрү. Шән базары буласын белгәч, мин махсус бик тиз арада гына шушы үзем менә сумка тигеп алдым. Ә менә бу орнаментлар колакча чигү дип атала. Әлеге проект һәм Бүтән дөнья татар яшьләре форумы игълан иткән проект, ул Бүтән дөнья татар конгрессы канаты астында эшләп килә. Беренчедән бу бик халыкчан проект. Менә сез үзегез дә бүгенге көндә халыкның саннан ягыннан да, кәефләре ягыннан да шуны сизәсездер. Менә урыны һәрбер нәрсәнең бит инде эчтәлеге бар һәм формасы бар. Менә бу проектны тәкъдим итү бик милли рухта безнең татар интеллигенциялар бигрәк тә 19 гасыр ахыры 20 гасыр башындагы татар тормышы кайнап торган җирлектә, менә бу Кабан күле ярында, Галиәсгар Камал исемендә Татар дәүләт академия театр бинасы янында, аның менә урыны ягыннан килеп керү белән менә әлеге энергетика сизелеп тора. Һәм инде әлбәттә бүгенге көндә без менә татар теле турында, безнең мәдәнияте, сәнгате, аның затлылыгы, зауыклыгы турында әйткән вакытта без заман таләпләрен үтәргә тиешбез. Заман шаукымы үзенекен итә. Безгә бүгенге көндә яшь буын вәкилләренә, габгади халыкка, менә мин габгади халык дигәннән, монда бит туристлар да бар безнең. Без аларга үзебезнең татарлыгыбызны тәкъдим итәбез. Татарның мәркәзе Казандагы менә әлеге һәм Татарстанда җитештерелгән әлеге сувенир һәм менә милли продукцияның аерым бер затлылыгы һәм бик зауыклы икәнлеген раслаучы әлеге күренеш. Һәм шул ук вакытта минем әйтәсе килә, менә яшь буын вәкилләренә тартылу өчен, милләт эшендә вак мәсьәләләр юк. Детальләрдән һәм менә әлеге мәсьәләләрдән бик күп нәрсә тора. Менә монда биредә без үзебезнең татарыбызның һәм менә һөнәрче халык икәнлеген, һөнәрчелекнең халыкны җәлеп итә алырдай күренешләрен бар икәнлеген, менә шул ук эшләнмәләр дип әйтик монда биредә. Һәм менә шушы аларның эшләнмәләре аркылы, дизайнерлар эшләгән эшләр аркылы, гомумән без халкыбызның татарлыгын уятып җибәрү өчен ул бер нигез булып тора. Яшьләргә инде бүгенге көндә менә яшь буын
нә калфак, түбәтәй, милли брошка, исән инде милли орнаментны кертеп урамга чыгу ул уят мәсьәлә түгел. Лавалкалар карыйсым килгән иде. Төрле орнаментлар, татар орнаментлар яратам минем әни воспитатель. Ул миңа татар дине бәләкәй вакыттан өйрәтте. Шуның белән яратам. Үзегез тәкъдим итә торган уеннар турында сөйләп китегез әле. Менә Туктаук, Сабантуй, күңелле лото, туган як, яңа бик яхшы менә буен, Казан хәзинәсе. Сорау бармы татар уеннарына? Бар. Кешеләргә бик яхшы. Күптәннән шөгыльләнәсезме менә шушындый татарча өйрәтә торган уеннарны тәкъдим итү белән? Хәзер мин үзем 2-3 ел. Буларны каян аласыз? Ничек идеялар барлыкка килә? Бу безнең Казан авторлары, алар үзләре, то есть разработка игр. Уйлап табалар, үзләре уйлап чыгаралар. Отышлы вариантларны әйме? Һәм сез инде шушы уеннарны аннарысын менә шушындый пишән базарларында тәкъдим итәсез, шулаймы? Әйе. Тагын кайларда тәкъдим итәсез? Кайлардан алырга була? Болгырда булдык, нары мәктәпләрдә, Елабуга калдык, фестиваль булды Мәскәүдә. Татарстан Республикасы Милли музейінің шатыры иң башында тұрғанға көрем, ихтибарын жәлеп итем. Нәрсә белән без тагын ихтибарын жәлеп итәбез, ул да булса төрледән төрле лекциялар, остаханәләр, экскурсиялар. Һәм инде быел безнең шундый үзенчәлегебез дә бар. Ул да булса, мәсәлән, гаиләләр турында. Ул да булсын экскурсийский татар бистәсе гаиләләр турында әлеге мизгилләрдә бара безнең экскурсия. Алга таба лекция булачак Шәриф Камал музейының мөдиреннән Айдар Шәйхиннән, ул да булса Шәриф Камал иҗатында хатын-кызлар турында галәмендә дип әйтә инде ул үзе. Һәм Салих Сәйдәшев музее мөдире Айдар Әхмәдиевтән безнең булачак бөек композиторның үстергән гаилә. Демәк, гаиләсе турында Салих Сәйдәшев. Һәм инде әлбәттә үзебезнең гореф-гадәтләребез турында онытмыйбыз. Ул да булса Кадрия Хәлимовадан, Каюм Насыйри музееның мөдиреннән түгәрәк уен балалар өчен һәм чәй эчү йоласы да каралган. Гомумән,
килгәндә бу елның фестивальнең төп темасы ул татар гаиләсе. Һәм инде безнең Печән базары ул базар белән генә шикләнми, дизайн маркет белән генә шикләнми. Монда төрле мәйданчыклар бар. Ул мин әйткәнчә дизайн маркет, кино безнең зонасы бар, лекториялар зонасы, шәй аланы, балалар аланы, безнең менә партнерларыбыз Милли музей, Шәрек клубы, Камал театры, алар белән бергәлектә төрле мастер-класслар, экскурсиялар да шулай уздырабыз. Гомумән кичкене безнең мәсәлән концерт булачак. Гомумән безнең бик күп мәйданчык бар, көн арасында бара, 12-дә башланып китте, һәм инде менә кичке сәгать 10 белән тамамланачак. Менә Печән базары ул бит елдан-ел зурая инде, әйме, елдан-ел анда үзләренең товарларын тәкъдим итәргә килүчеләр дә арта, халык та менә әле базар башланып өлгергәнче үк инде халык шактый җыелган, Сабан туе кебек. Кайлардан килделәр, ничәләп сатучылар да дип әйтик инде, милли үзләренең милли товарларын әзерләүчеләр. Гомумән быелгы масштаб ул нинди? Бу елны безгә 600-гә якын гариза килде, һәм шул 600-дән без бары тик 100 катнашучыны алдык. Һәм инде катнашучыларга килгәндә безнең төрле регионнардан бар. Ул Башкортстан, ул Мәскәү, Сочидан килүчеләр бар. Безнең якын булган регионнардан килүчеләр бик күп. Һәм инде әйткәнчә 100-гә якын дизайнер катнашты. Әгәр дә гомумән тарихка килсәк, безнең беренче фестиваль 2013 елда узды. Һәм анда бары тик 12 дизайнер катнашкан иде. Һәм әгәр дә менә без шундый процент санап чыксак, безнең 733%-ка үсте. Демәк, 12 дизайнердан 600 гариза килү бу миңа калса, менә бу проектның төп максаты шул, яңа милли брендлар булдыру, яңа дизайнерга килгәндә әлбәттә инде алар бүтүнсе ниндидер татар идентикасы белән эшләүче дизайнерлар. Мондый зур бизәкләрне ни өчен ясыйсыз? Өй өчен, интерьер өчен, сценага әйтеп куялар. Кешеләр кафеда да күргәнегез бардыр. Ничексең Печән базары? Ушый бик милли, күңелгә бик якын барсы да. Кызыгызга бүген калфа калдыгыз дип аңлыйм. Калфа калды тәне. Күптән сораган иде, бүген инде алдык. Әбисе бүләк итеп алды.